Бейік жеңуге бағышланған темабыздан дәвам еттірәбіз. Қазан Кремлі территориясында традицион жеңу вальсын ұйыштырдылар. Ел сайын өткәрілі тұрған акцияда иреклі отряд активистлары, волонтерлар, оқушылар соғыш еллары күйләренә қошылы бейділер. Акцияның төп мақсаты тарихи вақиғаларыны искә төшерү, хәтерне саклау, яшь буында патриотик хисләр тәрбияләү. Бөек Ватан сугышы һәм тыл ветераннары елдан-ел сирәгәя. Шуңа күрә әлеге чараның тәрбияви әһәмияте бик зур. Әлбәттә, менә бу шушы чараны оештыручы егетләр, җиңү волонтерлары һәр вакытта чакыралар. Без алар белән элемтәдә 9 майда гына түгел, башка чаралар узгарганда да аралашабыз. Мин үз ягымнан аларга ярдәм итәргә тырышам. Чөнки волонтерлар ул гел түләүсез генә эшләргә дигән сүз түгел, кайбер чараларны уздырганда акча чыгымнары да кирәк. Һәм инде күңелләрен күрсен дип бүләкләр дә тапшырырга тырышабыз. Бу чарага килгәндә, монда бит яшьләр, балалар, укучылар безгә бит әһәмиятле, аларның бию осталыкларын билгеләү түгел, күрү түгел, күрергә теләү менә шушы җиңүгә багышланган музыканы ишетсеннәр, нинди чарага багышланганны белсеннәр. Гомумән кызыксыннар, туктале, мин нишләп биим, нәрсәгә биим дигән сорауларны үз алларына куйсыннар. Һәм инде кайткачмы, интернеттан укыпмы, әтәниләреннән сорапмы, тагын бер тапкыр менә безнең бөек җиңүгә әйләнеп кайтсыннар дигән фикерне әйтәсем килә. Безгә нык әһәмиятле безнең яшьләребез, безнең балаларыбыз шушы җиңү көнен белсеннәр, хәтерләсеннәр, билгеләп үтсеннәр. Җиракка киткән саен, әлбәттә, ул аны хәтерләү кимерәктер инде. Без бит инде зурлар тырышабыз, ул хәтерләү кимемәсен, күбрәк булсын. Безнең бу барыбызның да хәтеребездә калсын дигән уй белән яшибез.